Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдис шәрифләрендә әйтә, туганнары, якыннары ничек мәрхүм-мәрхүмәләр турында сөйлиләр, уйлыйлар, Аллаһу Тәгалә дә аны шулай каршы алыр дип. Аның турында Ассаламу алейкум. Хөрмәтле дуслар, милләттәшләр. Менә адәм баласына яши-яши килә бер көн, бер нәрсә дә кирәкми. Менә Хәмдүнә апага Ләкин аңа догадан башка бер нәрсә дә кирәкми. Аллага шөкер, догадан калдырганыбыз юк. Ә инде менә Фердинандның сүзләрен куәтләп шуннан әйтәсем килә. Сәхнәдә импровизация дигән нәрсә бар. Ул бөтен артистларда Хәмдүнә Сәетгали кызын дога белән искә алып яшәргә дә үзең мөмкинлекләр, җиңеллекләр бирсәң иде. Күтәргән кулларыбызны буш кылма, теләгән теләк, ният, морад-максатларга ирешергә үзең ярдәмчел кыл. Раббәнә атина фи Хәмдүнә Сәетгали кызын дога белән искә алып яшәргә дә үзең мөмкинлекләр, җиңеллекләр бирсәң иде. Күтәргән кулларыбызны буш кылма, теләгән теләк, ният, морад-максатларга ирешергә үзең ярдәмчел кыл. Раббәнә атина фи.